Татар кулга курал алса, кулында ут уйната. Татар, агар керек болса, урау юлны турайта. Татар гына билмегенин бир койшан да билдирмес. Татар бахас берсеме, бир кимгә дә җиңдермес. Татар үз теле өчен һич тә битараф калмас. Телгә каршы сүз катсалар, татар җавапсыз калмас. Татарның шундый булуы кемнәргәдер ышамас. Татарның бер генә начар ягы бар. Татар тотып карамыйча бер кемгә дә ышанмас. И туган тел, и матур.